الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханһу ва тааля хәмелсәбез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булып җәмеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түләп белән чыккан сафа шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ тәгалә рәхмәтләре булсын. Җәмәгать инде күреп торабыз, дөньяда фитнәләр артып бара, кан коешлар артып бара. Палестина җирләрендә, шул Украина җирләрендә, менә Дагестанда бу көннәрдә хәлләр булып алды. Шуның сәбәбе нәрсәдә, җәмәгать? Бер халык, бер милләт үзен өстен күрә башлый. Без генә менә шул бер дәрәҗәгә лаеклы. Шул ук бөтен дөнья сугышларын алсак та сәбәбе шунда сәбәп. Бер милләт әйтте без өстен. Бүтән милләтне, бүтән кешеләрне шул кыллыкка алабыз дип. Ләкин Аллаһ Тәгалә җәмәгать Хуҗурат сүрәсендә 13 аятта безгә нәрсә ди? Я әйюһән насу, эй сез кешеләр ди Аллаһ Тәгалә. Мөминнәр әйтмәде, анда кәферләр әйтмәде, бүтән мөрәҗәгать итмәде, әйтте, эй сез кешеләр, бөтен кешеләргә мөрәҗәгать итте. Инна халакнакум мин закарин ва унса. Бөтенегезне ди без юктан бар иттек, ир һәм хатын кыз рәвешендә, яки ирдән һәм хатыннан. Ваҗалнакум шугубан ва кабаиля. Һәм сезне ди без шугубан төрле-төрле халык ва кабаиля, кабилә иттереп э, яраттык. Ни өчен? Литаарафу. Бер-берегезне таныр өчен, бер-берегезне өйрәнер өчен, бер-берегез белән танышыр өчен. Бер-берегезне кыллыкка алыр өчен түгел, бер-берегезне үтерер өчен түгел. Литаарафу. Бер дуслыкта, бер шундый э, өлфәттә, шундый бер ихтирамда яшәр өчен Аллаһ Тәгалә әйтте. Инна акрамакум индаллахи аткакум. Һәм иң ди хәйлегез, иң шул хөрмәтлегез кем була ди Аллаһ Тәгалә каршында? Әткакум, иң тәкъва булган кешеләр ди. Инна Аллаһа алимун хабир. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне белүче һәм бөтен нәрсә турында аның хәбәр бар ди. Икенче сәбәп ди ул җәһиллек. Җәһиллек. Менә шул кеше ислам динен нигезләрен белмичә, кагыйдәләрен белмичә, үзенчә нәтиҗә ясый да һәм инде шул җәһиллек белән шундый нәрсәләр кыла башлый. Аның мисалы җәмәгать бер вакыт пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм вакытында шулай сәхабәләр арасында, ике сәхабә арасында каршылык килеп чыкты да, берсе икенчесенә Биләлгә, икенчесе Биләл булды, шундый сүз әйтте, син кара хатын кызның баласы. Биләл ул Африка якларыннан булган кеше, кара тәнле, һәм инде шулай спорлашканда бу кеше әйткән аңар, синең сүзең юк, син беркем түгел, син кара хатын кызның баласы. Һәм шунда Биләл ачуланды әлбәттә бу сүзгә. Һәм пәйгамбәрбез янына барып әйтте, менә шундый сүз әйтте, дөрес сүземе? Шулай әйтергә хакы бар микән, юк микән дип. Шунда пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Шул минбарга менеп, шулай-шулай әйтүче кешеләр бар дип, ул ди җәһиллекнең бер күренеше ди. Әле мондый сүзне кеше әйткән булса, ул әле җәһилиятнең бер өлеше үзенең эчендә ди. Әле ул ислам диненә тулысынча кереп бетмәгән әле. Әле ислам динен тулысынча аңлап бетермәгән. Кешенең шул тәннең төсенә карап, теленә карап, бүтән бер галәмәткә карап бу кешенең дәрәҗәсен төшерә. Син беркем түгел дип. Һәм ал пәйгамбәребез нәрсә диде саллаллаһу алейһи вәсәләм? Гарәп белән гарәп булмаган кешеләр арасында бернинди аерма юк ди Аллаһ Тәгалә каршында. Фәкать нинди аермасы? Әткакум ди. Иң таквалы булган кеше генә шул Аллаһ Тәгалә каршында бер дәрәҗә ала. Ләкин тән төсе белән, теле белән, бер гореф-гадәте белән, бер киеме белән бернинди дәрәҗә ала алмый Аллаһ Тәгалә каршында. Менә миңа шундый бер лаеклы бер урын дип. Һәм инде җәмәгать Аллаһ Тәгалә Коръәндә нәрсә ди? Шул э, әлләзи халакал маута вал хаята. Аллаһ Тәгалә ди, ул юктан бар итте үлемне һәм тормышны ди. Лияблуакум, сезне тикшерер өчен әйюкум ахсану амала. Кайсыгыз иң яхшы гамәл кылучы? Ва хуал газизул гафур. Һәм ул газиз ди. Газиз дигән сүз кодрәтле. Бөтен нәрсәне булдыручы Аллаһ Тәгалә, бөтенебезгә шул эшләгән эшләребез, хаталарыбыз, гөнаһларыбыз өчен Аллаһ Тәгалә безгә җаза бирәчәк. Бирә ала, ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, икенче сыйфаты Аль-Гафур, гафур итүче. Сез тырышыгыз, изгелек кылыгыз. Күпме изгелек кылырга тырышсагыз, барыбер хатагыз була, гөнаһыгыз була. Аның өчен Аллаһ Тәгалә сезгә газиз булып, кодрәтле булып, җәза бирергә мөмкин. Ләкин Аллаһ Тәгалә гафу итүче. Ул сезне гафу итер шул хаталарыгызны, шул гөнаһларыгызны, әгәр дә сез тырышсагыз, ди Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә сез үзегез көчегезне салсагыз изгелеккә, начарлыкка түгел, наданлыкка, бер җәһилияткә түгел, ә менә шул изгелеккә Аллаһ Тәгалә каршында дип, шундый бер изгелек кылыйм дип җәмәгать. Һәм моның мисалы җәмәгать безгә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм иң беренчедән. Мәдинәгә күчеп килгәч, кайчан бөтен мусульманнар күчте, анда пәйгамбәребез шул берничә иң мөһим гамәлләрне ясады. Сир китапларын укыганда, шул Мәдинә күчү чоры турында язганда, анда инде менә шул әйберләрне санап китәләр. Беренче нәрсә диде, мәчетнең нигезен салып җибәрде. Мәдинәдәге мәчетте төзи башлады. Икенче нәрсә, шул Мәккәдән күчкән кешеләр белән Мәдинәдә яшәгән мусульман арасында шул кардәшлек урнаштырды. Ухуа дип әйткән шундый бер әйбер, менә син аның якын кардәше ике кешене берләштерде, бер-берсенә ярдәм итсеннәр дип. Өченче нәрсә, җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Мәдинәгә күчкәч, шул килешү төзеде. Шул Мәдинәдә яшәгән кешеләр арасында бөтен башлыкларны җыеп, менә яһүд башлыкларын, анда христиан башлыкларын, бүтән мәҗүси кешеләрнең башлыкларының кабиләләрне бергә җыелышып әйттеләр, әйдәгез дус тату яшибез. Шундый тәкъдим ясады Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Һәм алар шул килешүне бөтенесе имза куйдылар, башлыклар. Әйе, без риза. Матур, тату яшәргә. Пәйгамбәр әйтме, әйтмәде, без мусульманнар, без монда күбәү, без сезне бөтенесен куып чыгарабыз. Әйтмәде. Мөмкинчелек бар иде, бар иде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм мөмкинчелекне куып чыгарырга. Ләкин куып чыгармады. Әйтте, әйдәгез, менә бергә бу Мәдинәдә яшәп, бергә бер халык булып, бергәләшеп менә тату яшәп, әгәр дә тыштан дошманнар килсә, безгә һөҗүм итсәләр, кемгә һөҗүм итәләр, шул Мәдинәдә яшәгән бөтен кешеләр шул дошманнарга каршы чыгалар. Мусульманнарга һөҗүм итсәләр, Яһүдләр каршы чыга, яһүдләргә һөҗүм итсәләр, мусульманнар каршы чыга шул дошманнарга каршы. Шундый килешү төзеде. Әйтмәде, я кем ничек тели шулай яшәсен. Без мусульманнар үзебезнең районда яшибез, мәчет тирәсендә, сез яһүдләр ана теге Мәдинәдә теге ягында яшәгез, сез насаралар менә теге өченче якта яшәгез. И бер-беребезгә кагылмыйк. Кемнең нинди проблема, үзе чишсен ул проблеманы. Әйтмәде алай пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи Ул юл белән бармады. Әйтте, әйдәгез бергә яшик, килешү төзик, матур гына яшик. Дошманнар килсә, бергәләшеп аларга каршы чыгабыз. Ә бүгенге көндә мусульманнарга анда һөҗүм итәләр, мусульманнар каршы чыгалар. Бүтән милләтләргә һөҗүм итәләр, мусульман кеше әйтә, юк, бу бит мусульманнарга һөҗүм итмәделәр бит. Бу бит инде аларның проблемалары, үзләренеке проблема. Шулай әйтә башлыйлар. Ләкин җәмәгать менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм алай эшләмәде. Әйе, аннары шул килешү төзегәннән соң кайбер кабиләләр, яһүд кабиләләре ул килешүне боздылар. Шул дошманнар килгәндә, мусульманнарга һөҗүм иткәндә, алар да шул дошманнарга ярдәм иттеләр. Аннары пәйгамбәребез әйтәм бит, мөмкинчелек бар иде күп чыгарырга, баштан ук аларны. Ләкин башта килешү төзеде. Аннары килешүне бозгач, шул тату яшисе килмәгәч, Аннары пәйгамбәребез аерым-аерым менә һәрбер бозган саен берничә кабиләне шул Мәдинәдән куып чыгарды. Ахыргы кабилә әйтте, эй пәйгамбәр, эй Мухаммад, син ди безнең өстебезгә хөкем итергә безнең кешебезне куй ди. Син үзең хөкем итмә безне. Без әйе, без боздык килешүне. Ләкин безне хөкем итмә, безгә безнеңдән чыккан кеше хөкем итсен. Ярар, диде пәйгамбәребез, мин каршы түгел диде. Шул пәйгамбәр янында сәхабәсе бар иде, шул кабиләдән чыгып исламны кабул иткән. Элекке шул кабиләнең башлыгы, башлыкларының берсе, хөрмәт ителгән кеше. Һәм булар әйттеләр, хәзер бу кешене чакырсак, ул бит инде бездән чыккан, безнең өчен бит инде хөкем итә. Һәм шунда ди аны чакырттылар, ул Мәдинәдә иде ул кеше, ераграк бераз җирдә. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм көтеп, бу кеше килгәнен көтеп торды. Бу кеше килеп җитте дә, бу сәхабәдән сорады, менә синең бу гаиләң, менә туганнарың, алар шулай-шулай килешүне боздылар, син хөкем ит, нишләргә аларга ди. Аларга каршы нишләргә? Һәм инде бу кеше туганлыкка карамастан, бүтән нәрсәгә карамастан гаделлек иттереп, әйтте, аларны иләреннән бу җирдән куып чыгарга кирәк. Бөтен алтыннарын, бөтен акчаларын, бөтен малларын монда калдырсыннар да, иләрендә бер нәрсә үзләренә алмасыннар, ризыктан башка. Һәм бу җирдән чыгып китсеннәр. Шулай хөкем итте. Үзләре, үзене, үзләренең кешеләре шулай хөкем итте. Алладан чыккан кеше, гаделлек өчен. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай мөгамәлә итте. Әйтмәде, юк, туктагыз, хәзер сезнең туганыгыз килә дә, сез, сезнең өчен хөкем итә. Мин үзем сезне хөкем итәм. Юк. Сорадылар, ярыймы безгә, менә безнең туганыбыз килеп безгә хөкем итсен. Ярый, хәзер чакыртам, килсен, хөкем итсен сезне. Менә ничек пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм мөгамәлә кылды. Нинди кешеләргә һәр вакытта теге ахыргы шанс биреп, Шунда ук аларга хөкем итмәде. Менә мин үзем хөкем итәм, мин менә шулай гадел иттереп күрәм. Юк. Менә теләк бар икән, әйдәгез, менә килешүне боздыгыз, тагын бер килешү төзибез сезнең белән. Хәзер менә сезнең сездән сездән чыккан кеше килә дә сезне хәзер хөкем итә. Андый да мөмкинчелек бирде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Ә без бүгенге көндә беркемгә бернинди мөмкинчелек бирмибез. Шунда ук хөкем чыгарабыз. Шунда ук кешегә бер каршылык күрсәтәсебез килә. Шул ук сәхабәләр радиаллаһу анһум, кашан алар бөтен җиргә мусульманнарны ислам динен тарата башладылар, төрле җирләргә кереп, анда инде урнаша башладылар. Алар бер нәрсә теге анда булган җирләрне бозмадылар. Хәтта бүгенге көндә Египет җирләрендә Сина тавы бар. Сина тавы. Кая Муса алейхиссәламгә инде Таурат. Бүгенге көндә анда мусульманнар шунда йөриләр. Шул җиргә барып килим әле, карап, анда инде аерым савабы юк. Бер теге тарихи бер урын. Анда менә Таурат иңгән, анда Муса алейхиссәлам Аллаһ Тәгалә белән сөйләшкән дип, шул тауга менәләр. Ләкин бу тау астында бар җәмәгать нәрсә? Монастырь. Святой Екатерина дип атала. Кашан төзелгән? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм туу алдыннан 200 ел алдан төзелгән. Һәм бүгенге көндә ул эшли торган урын. Анда кеше кереп, теге чыгып карый, карый алалар. Анда христиан кешеләре яши. Мусульманнар бит аннары шул Гумар вакытында радиаллаһу анху килгәндә ул җирләргә әйтмәделәр, бу хәл безнең җир. Бу Сина тавы безнең хөрмәтләгән Муса пәйгамбәрнең урыны. Шуңа күрә бөтен насара кешеләрен, бөтен бүтән дин кешеләрен моннан куып чыгарабыз. Әйтмәде, бүгенге көнгә хәтле ул монастырь эшли. Шул христиан җирендә иң э, элекке монастырь, иң элекке шундый төзелгән бина дип санала җир йөзендә. Кем саклап калды? Мусульманнар саклап калды. Һәм бүгенге көндә шул тарихчылар, насара тарихчылары үзләре әйтәләр, әгәр дә үз заманда мусульманнар менә шул безнең чиркәүләрне, бүтән нәрсәләрне кулга алмасалар иде, бүгенге көндә алар җимелеп бетер иде ди. Мусульманнар гына саклап калдырды ди ул нәрсәләрне. Шул Турция җирләрендә булсын, шул Сирия җирләрендә булсын, шул бүтән Египет җирләрендә булсын, бөтен җирдә сакланып калды ул нәрсәләр. Ни өчен? Чөнки пәйгамбәребез менә шул үзләренең ислам динен менә матурлыгын, менә кешеләргә бер теге авырлык китермәлеген күрсәтеп тордылар. Шуны күреп, кешеләр аннары ислам диненә төркем-төркем иттереп керәләр иде. Бу мусульманнар гадел кешеләр дип, булардан зыян килми дип, булар яхшылыкка гына чакыралар дип, шулай кешеләр ислам диненә керәләр иде төркем-төркем иттереп. Ә бүгенге көндә җәмәгать мусульманнарны күргәч, кешеләр куркып калалар. Менә шул ук Дагестан җирләрендә булган хәл. Аэропортны алдылар, анда бүтән бер шәһәрләрдә гостиница буенча чабып йөрделәр. Менә монда яхуд кешеләре качкан дип, шул бөтен анда булган кешеләрне э, паспортларын тикшереп, гостиницага кереп, һәрбер бүлмәгә шакап, күрсәтегез паспортны, күрсәтегез паспортыгызны. Анда визаларны карыйбыз сезнең паспортларда. Рәсәй паспортымы, яхуд паспортымы, нинди паспорты дип, шулай кешеләрне куркытып йөрделәр. Анда кады интернетта укыганнар да бер мәгълүмат, ялган бер мәгълүматны. Анда шундый-шундый фәлән җирдә, фәлән-фәлән гостиницада э, шул э, Израильдән качкан кешеләр яшиләр дип, яхудлар яшиләр дип. Шуларны эзләп килгәннәр. Кешеләрне куркытып. Анда хәзер э, интернетта роликлар тулган, ничек ул нәрсә, ничек хәлләр булган. Ничек аэропортта ла үзләрен тоттылар, ничек кешеләр самолеттан чыгып, э, теге меңләгән кеше чабып бара самолет янына, ә болар самолеттан чыгып бара гади кешеләр. И срочно, срочно, я, керегез, керегез самолетка обратно, срочно, срочно заходите дип, яңадан кеше йөгерә-йөгерә самолетка чабып керә, бу кешеләрдән куркып. Ана чыгара да бер, анда роликта бер кечкенә генә бер ир кеше шулай нәрсә сөйли боларга. Болар моңа кычкыралар, паспортын тартып чыгаралар, нәрсә кычкыралар бу кешегә. Аннары шул ролик астында э, чыга бер этот э, сурәт, бу кешенең фотографиясе язылган бер теге Дагестан медигы икән. Шул белмим, Тель-Авив, э, шул Израильгә барган бер эшләр буенчамы, бер дару өчен барган бер бәлки, бәлки шуннан кайт, кайту эшлиме э, э, кайткан. Шул Дагестан кешесенә шундый авырлык китереп, теге кычкырып, ул инде шундый үзе куркынган хәлдә инде шул роликлар күрсәтәләр. Мусульманнар, мусульманнарны шундый бер авыр хәлгә калдыралар җәмәгать. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм кайчан мунафиклар бер шундый хаталар, бер шундый дошманлык ясап, сахабәләр түзмичә килеп әйтәләр иде, әйдәгез, бу мунафиклардан бер җәза алыйк. Аларны бер теге куып чыгарыйк безнең арабыздан. Кемдер әйтә, әйдәгез без аны аларны үтерик, теге шундый бер зур зыян китергән өчен. Хәтта сахабәләр дә шуны әйттеләр түзмичә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Әгәр дә хәер аларны тисәк, Кешеләр арасында хәбәр тарала, мусульманнар бер-берсен үтерәләр дип. Тимәгез ди аларны. Зыяны күбрәк була ди, әгәр дә без аларны хәл тисәк. Аллаһка калдырыгыз, Аллаһка аларны хөкем итсен. Мунафикларның шул икейөзлекләрен. Ә без бүгенге көндә менә шундый хәлдә үз-үзебезне калдырып, аннан анда теге шундый ролик чыгаралар да, и анда аста комментарийлар шул ролик астында. Бара күрмәгез Дагестан җирләрендә, мусульманнар алар шундый, алардан белмисең нәрсә көтергә, һәр хәлдә аларга бер сезгә бер дошманлык китерергә мөмкиннәр, бер авырлык китерергә мөмкиннәр. Мусульман дәүләтләрендә җирләренә йөрмәгез, анда мусульманнар теге шундый бер э, фитнәле, шундый бер халык. Менә шундый нәтиҗә. Шундый нәрсә, хәзер хәбәр бик тиз тарала. И без менә шул мусульманлыкның нинди ягын күрсәтәбез менә мондый хәрәкәтләр белән. Шул яһүдләр алдалап бер-берсен язалар шул мәгълүматларны, ә мусульманнар шул нәрсәгә ышанып, чабып йөриләр шул хәбәр артыннан. Монда яһүдләр, тегендә төрле э, кешеләр, монда начар кешеләр дип, аларны тотарга кирәк дип. Шундый нәтиҗә ясыйлар җәмәгать. Менә ул бик хәтәр әйбер. Безгә менә Аллаһ Тәгалә андый нәрсәләрне кушмады, өйрәтмәде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үз мисалы, мисалы белән андый нәрсәне күрсәтмәде. Ә без менә шул наданлык белән, җәһиллек белән, менә бу ислам дине дип, инде безнең дә шул э, мәхәллә кешеләре менә шул Дагестан роликлары чыккач, шул роликларны инде мактый башладылар. Менә алар булдыралар, менә алар ир кешеләр. Алар Дагестан кешеләрен чын мусульманнар, менә шулай аэропортка кереп, шулай кешеләрне җәберләгән өчен. Бу наданлык җәмәгать. Андый караш белән карау ул наданлык. Ислам дине белмәү, аңламау дигән сүз. Шундый нәрсәләрне теге мактау, шундый нәрсәләр белән горурлану. Менә Дагестан кешеләре нинди молодцылар дип. Шуңа күрә җәмәгать бик сак булыйк. Аллаһ Тәгалә шул кушкан нәрсәләрне дөрес итеп аңлап, үтәп, инде шул, әйе, бу дөнья авырлык, бу дөнья ул фитнә, әйе, ул дөнья бу сынау безнең өчен һәм шул сынауларны дөрес үтәргә кирәк. Дөрес үтәргә кирәк. Ул сынауларны Аллаһ та безне юкка гына җибәрми, безне шул чистартыр өчен, гөнаһлардан чистартыр өчен, җәннәткә кертер өчен. Ә без бүгенге көндә бу дөньяга карыйбыз теге шул э, кәферлек ягыннан. Менә бу дөньяда гына бөтен нәрсә. Менә бөтен нәрсәгә, шундый авырлыкларга шунда ук бер каты иттереп җавап кайтарырга кирәк. Әйтмибез, Аллага шөкер, шунда Аллаһ та безгә сынау җибәрде. Без шунда ук теге гаепле кешеләрне эзли башлыйбыз. Кем гаепле, кем нәрсә безгә зыян китерәчәк? Безгә хәзер ул нәрсәдән сакланып калырга кирәк дип, менә шундый нәтиҗәләр ясап, инде шундый бер э, кирәкмәгән хәрәкәтләрдә катнашабыз. Җәмәгать ул инде шундый нәрсә бар. Шуңа күрә менә э, кичә э, шулай ук Палестина э, җирләренә җибәрер өчен мөмкинчелек ачылды. Инде бер ике атна элек ул хәбәр килгән иде, без юл эзлибез дип, шул Палестинага ничек кертергә ярдәмне, чөнки кертеп булмый, бөтен юллар ябык. Менә инде кичә ачылды, табылды кебек юллар. Шуңа күрә менә кичәдән бирле инде муфтияттә закат фонды шул ярдәмнәрне.